Ассаламу алейкум, хайырлы көн, дуслар. Атна башы белән көннәребез яхшы узсын, яңгыр бездә Казанда. Кичәдә шулай булды. Бу көннәрне әле салкын чада бераз. Шуңа күрә бакчаларга я башка җирләргә урамга чыгасы килми, дөресен әйткәндә. Эшләр дә җитәрлек. Чәй эчкән араларда менә Озон турында бераз укып алырга булдым. Инвестицияләрдәмен. Менә Озон компаниясенең акцияләре миндә бар иде башта. Хәләл дип саналганда әле ул вакытта. Белүемчә, аларның бурычлары зур. Һәм дә бурычларына килгәндә, алар анда 300-дән артык миллиард бурычлары булган кебек, аларның акчалары да бар. Тик шул акчаларның күбесе Озонда сатучыларның акчалары икән. Бөтенесе бергә җыелган. Шуңа күрә аерымлап карап булмый. Менә карагыз, 25-нче елда, димәк, күрсәткечләр безнең акча буенча да күп шикелле, әйме? Менә яңгына әйтеп уздым инде. Аскыенидә 349 дигәнне монда миллиард. Керем, табыш. Керем, табыш. Ни белән аерыла? Уйлап карагыз әле бу турыда да. Шулай иттереп, демәк, безнең Озон турында нәрсә язалар? Бик акыллы адымга барганнар бит әле. Үзләренең автомобильләрен, машиналарын арендага бирәләр. Казанда да эшли башлаганнар, күрәбез. Шул рәвешчә алар үзләре акча эшли. Гел генә бит алар үз эшләре белән йөрмиләр. Пунктларга әйберләрне ташып. Димәк, аларның буш вакытлары бар дигән сүз. Шулай дип аңлыйбыз инде, мантыйкка таянсак. Һәм шул буш вакытта әле ул машиналар, димәк, башка заказларын да алырга мөмкин. Менә шундый яңалыклар, дуслар. Озонга бармаучылар юктыр хәзер, әйме? Озон, Wildberries дан файдаланабыз. Мин күп балалы әни буларак инде күптән бу площадкалар белән файдаланам. Сатып алу белән, чөнки кибетләрдә йөрергә вакытым юк. Финанслар темасына менә шундый кичкенә генә күзәтүләр сезгә ошый икән. Лайк куярга онытмагыз, дуслар. Киләсе күзәтүләргә кадәр.